Hayırlı kеш TMTV kanalının туғры тамашашылары. Сізнің экраннарда каналыбызның ең мөһим музыкаль бейіклік хит парады. Һәм мин аның алып барушысы. Сізнің белән очрашуны зарыгып көткән Ранил Нуриев. Әлеге хит парадның нәтиҗәләре буенча киләсе елда узачак TMTV каналы премияләренең лауреатлары билгеләнә. Сездән ни бары игътибарыгыз гына кирәк. Риза икән игътибарыгызны тулайым телевизор экраннарына юнәлтегез, чөнки без башлыйбыз. Безнең бүгенге чыгарылышыбыз майның 1-нче көненә, бәйрәм көненә туры килде. Форсаттан файдаланып, мин барлык тамашачыларны хезмәт бәйрәме белән тәбрик итәсем килә. Бүгенге тапшыруыбызда без 1 май темасын ачыкларбыз. Ягъни, хит парадыбызның резидентлары бу көнне ничек каршы алулары хакында сөйләшербез. Ләкин башта хит парадтан кем төшеп кала икәнен игълан итәргә кирәк. Бүген шәхсән минем өчен тапшыруыбызның бераз гына күңелсез өлеше. Чөнки TMTV каналының рейтинглары буенча музыкаль бейеклек хит парадыннан минем кайнар кочагымда дигән җырым төшеп кала. Әлеге җырны тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлабыз. Аккошым бейек, чәчләреңнән сөеп, башларымны югалтам, елмаюын күрә. Аккошым бейек, чәчләреңнән сөеп, башларымны югалтам, елмаюын күрә. Кил әле, кил син яныма, сөю шагына, кал әле, кал син янымда, кайнар кочагымда. Кил әле, кил син яныма, сөю шагына, кал әле, кал син янымда, кайнар кочагымда. Бер башкаручы китү белән икенче башкаручы хит парадыбызга килә. Музыкаль бейеклеккә талантлы шәхес, татар җыры һәм TMTV премиясе лауреаты, алтын тавыш иясе Филүс Таһиров аяк баса. Күңелләрне тетрәндергеч, бер кешене дә битараф калдырмаслык соңдыр шул соңдыр җыры сезнең экраннарда. Силемеріп күткән, яшілікілер үткән, ұнытқансыңдыр, сен мені көптен. Ұнытқансыңдыр, сыңдыр шусыңдыр, язмышлар шулдыр, ялғышлар шулдыр. Unutqansındır, sındır şulsındır, yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur. Senindi meni oylamıysındır, Uluda uylamay dip uylaysındır, uylamayısındır, sındır şulsındır, yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur, uylamayısındır, sındır şulsındır, yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur.
Yaratmışsındır Yaratsan eğer Kilgeler idi Senden bir haber Yaratmışsındır Sandır şu sandır Yazmışlar şuldur Yalgışlar şuldur Yaratmışsındır Sandır şu sandır Yazmışlar şuldur Yalgışlar şuldur Yazmışlar şuldur Yalgışlar Bilgili, muzika ülkesinde uz imperiya var. Onda korol, korolevlar, prins, prinsessalar idare ete. Dünya ko'lamida pop prinsessi ismine Britney Spears layık bulsa, Rossiya estradasında jırchi Nyusha prinsessi ismin yurtdi. Hem mine 2 aprelda Tatar estradasında da prinsessi barlıqqa keldi. Узган TMTV премияларын тапшыру тантанасында сүйкімлі башқарушы Азалия Зиннет эстрадабызның поп принцессасы исеменә лайык булды һәм музыкаль биеклек статуэткасына ия булды. Азалия узган атнаның нәтиҗәләре буенча бүген 9-нчы урынны яулый. Çağımda xatlarını alam Qabat-qabat tuqib yuvanam Ayrıl sağışın biraz basıp tırsın Janjılısı bir iki xatından Yürekten yürekka küpürleti zille Anlatıla yürek aralar Alışı sağatin yakın edip tüsüle Ufuklarına ışadır xatlar Xat yazıp jiberim şişkan jirye Jiberim de kütem cevaplar Sinde yüreğimnin mehebet haberin Kütesin mi sanap minutlar Yürekten yürekka küpürletti zille Anlatıla yürek aralar Avuşı saatin yakın edip tüsüle Ufuklarına ışadır xatlar Yaktı ümitiminin berruk mehrim etme Yazıp jiber cevap sağlama Xatlar tapşırılsın cevap kire koydun Üzlüp kütken yaralarga Yürekten yürekka küpürletti zille Anlatıla yürek aralar Avuşı sağatin yakın aytıp tüsüle Ufuklarına ışadır xatlar
Каршы сәгатен якын итеп төзелә. Офыкларга очадыр хатлар. Офыкларга очадыр хатлар. Яш булуына карамастан Лия Шамсина үзенең тамашачысын тапты инде. Аның поклонниклары үзләрен шамсиклар дип йөртәләр. Соңгы көннәрдә әлеге шамсикларны борчу басты. Чөнки яшь башкаручы гипслы кулының фотосурәтен Инстаграмга салды. Баксаң, Лия егылып кулын имгәткән. Ләкин хәзер ул үзен бик яхшы хис итә. Хәтта бүген Мәскәүдә рок-концертка да барырга җыена. Лиягә уңышлы ял көннәрен телибез һәм аның клибына төшәбез. Әйдәле икәүләп тылсым иленә, тыңлашы колак сал әйткән сүземә. Нәкъ шунда ачылыр тылсымның сере, мәхәббәтнең сихере. Булырмын була мин әкияте кыз түгел, кыз йолдыз. Атылып төшәрмен синең кулыңа, яктыртырмын юлыңа. Синең иркә кайчакта, рәхәт иркәм шул чакта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә синең иркә кайчакта. Дөрләп тылсымган иң кисләр янна уч чакта. Син чибәр батыр әкият егете, әйтерсең далаларның беркете. Без икәү бу матур тылсым илендә, сандугачлар телендә. Тормышта гел шулай булык без бергә, әкият тылсымында гомергә. Китмәсен күңелдән тылсым назлары, әкиятнең язлары. Синең иркә кайчакта, рәхәт иркәм шул чакта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә кунакта. Әкиятә кунакта, синең иркә кайчакта. Дөрләп тылсымган иң кисләр янна уч чакта. Синең иркә кайчакта, рәхәт иркәм шул чакта. Әйтерсең лә синең белән әкиятә кунакта. Әкиятә кунакта, синең иркә кайчакта. Дөрләп тылсымган иң кисләр янна уч чакта. Что здесь вообще происходит? Я не поняла. Цирк устроили? Кешеләр 1 майга багышланган ялларда табигать кочагына ашыкса, Ансуның бу ялларга планнары шактый. Чөнки ул туйда бәйрәм итәчәк. Аның 5 елдан артык дуслашып йөргән ахирәте кияүгә чыгар. Иҗат кешесе тыңгы белми ул. Шуңа күрә ул ял итеп кенә утырмаячак, чыгыш та ясайчак икәнен белдерде. Ансу бүген 7нче урында. Аның музыкаль биеклеккә илткән юлы бераз катлаулы. Җырчы 5нче урыннан югарырак позицияләр әле яулаганы юк. Аның яулыйсы үрләр әле алда дигән өметләр белән күңелемдә калды җырын тыңлыйбыз. Мин бит сине язмышым дип уйладым. Серле
Siz bilesizmi, artistlar nindi deviz bilen yaşayı? Kişiler işlegende biz yol itemiz, kişiler yol itkende biz işleybiz. Mine Azat Fazlıyev da arı talı bilmi, yol günlerin kurmi sahnede işlevin devam eder. Tamaşaçı көңелендә күрергә кирәк бит. Азат үз эшенең чын патриоты. Эшенең генә түгел, үз иленең дә. Әлеге факт аның берничә мезгелдән булачак клибыннан күренеп тора. Патриотыбызның «Без кайда юк шунда рәхәт» җыры музыкаль биеклек хит парадының 6-нчы урынын яулый. Yazıdan qara küzüge avuldaş xiş bitimil Şəhərgə qızığa yeşiller Şəhər bir kimni kötümil Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddaltan bulğanışır Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri Şəhərdə yaşab yatqanlar Avulları sağınar Yaşarışın şəhər kirək Avul kirək canına Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddaltan bulğanışır Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddaltan bulğanışır Şəhərlərinin uşarı var Avulun da özü mığı Şirdə hər kinin öz yolu Hər kinin öz uğrını Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddaltan bulğanışır Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddaltan bulğanışır Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddaltan bulğanışır Biz qayda yok şunda rəxət yazmış illəri aşır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddaltan bulğanışır Bu şiirini de sultanı bulsin Şiddaltan bulğanışır Şiddaltan bulğanışır Менә 1 май хезмәт бәйрәме. Һәм шуннан сорау туа. Ни өчен хезмәт бәйрәмендә бер кеше дә эшләми? Барысы да ял итә. Барысы да диярлек инде, ләкин гүзәлия бар бит. Ул мәсәлән ял итәргә җыенмый да. Сольный концертлары белән юлын дәвам итә. Әлеге вакытта җырчы буа һәм апас тамашачыларын куандырып, аларга бәйрәм кәефләрен бүләк итеп йөри. Аңа эшләрендә уңышлар телибез һәм хит парадыбызның 5-нче позициясен каршы алабыз. 5 май хезмәт бәйрәме. Һәм шуннан сорау туа. Ни өчен хезмәт бәйрәмендә бер кеше дә эшләми? Барысы да ял итә. Барысы да диярлек инде, ләкин гүзәлия бар бит. Ул мәсәлән ял итәргә җыенмый да. Сольный концертлары белән юлын дәвам итә. Әлеге вакытта җырчы буа һәм апас тамашачыларын куандырып, аларга бәйрәм кәефләрен бүләк итеп йөри. Аңа эшләрендә уңышлар телибез һәм хит парадыбызның 5-нче позициясен каршы алабыз.
берген бәхетім сен өмірлікке деп келдің жоғалтасым келмес сені біз екеуміз бір беттен сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма құдайым бірден бір бәхетімді сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма құдайым бірден бір бәхетімді сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма құдайым бірден бір бәхетімді сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма құдайым бірден бір бәхетімді Қолдарымда сенің қолдар жүрегімде есімің қауыштырды бізді язмыш көзлерге тимәсін сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма құдайым бірден бір бәхетімді сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма құдайым бірден бір бәхетімді сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма құдайым бірден бір бәхетімді сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма құдайым бірден бір бәхетімді Құдай берген бәхетім сен өмірлікке деп келдің жоғалтасым келмес сені біз екеуміз бір беттен сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма құдайым бірден бір бәхетімді сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма құдайым бірден бір бәхетімді сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма құдайым бірден бір бәхетімді сындырма қанатымды жоғалтма үмітімді тартып алма құдайым бірден бір бәхетімді Жырлы мұңлы Рамазановлар гаиләсе Зинирәнең туган ягы Башкортстанга кайтып киттеләр. Бакча үй эшләре белән мәш килеп, туган тумачалар арасында ялларын үткәрергә планлаштыралар. Хит парадыбызның позицияләренә килгәндә, Ризат белән Зинирә әкрен генә булса да төгәл максатларына баралар. Рамазановларга биеклекне яулар өчен нибары тагын бераз гына көч кирәк. Күрерсез әле, берникадәр вакыттан соң алар лидерлар өчлеге арасында да булырлар әле. Ә бүген Ризат белән Зинирә 4нче урын иясе.
Киләсе резидентыбызга күчкәнче талантлы яшьләргә дәшәм. Татар музыкаль телеканалы TMTV яңа телевизион проект өчен алып баручылар һәм җырчылар эзли. Әгәр дә син максатчан, талантлы, креатив кеше булсаң, тирә-юньгә бары тик яхшы кәеф кенә таратасың икән, сиңа туры юл TMTV каналы оештырган кастингка. TMTV телеканалының алып баручысы сафында буласың килсә, үзеңне сынарга курыкма. Без сине көтәбез. 21 май, иртәнге 10, Кәрим Тинчурин исемендәге театр. Килми калма, бәхет ачкычын кулыңнан ычкындырма. Ә хәзер бәхет ачкычы җыры белән сезнең экраннарда 3нче урын иясе Ришат Фазлиәхмәт. Барар юлым бұрыма минем, таулар мініп, таулар düşәсі, бар урманнар өтіп, диңгезләрне кишіп, тозылы сулар күп мешәсі. Җирдә микән, әллә күктә микән, миңа дигән бәхет ачкычы. Күктә булса, минем алыр идем, булса әгәр булса баскышы. Үтәр юлым киртәләрдән тора, сикелтәләр ұшыры юлымда. Эзлим әле, эзлим бар дөньядан, бәхет ачкыч кемнең кулында. Җирдә микән, әллә күктә микән, миңа дигән бәхет ачкычы. Күктә булса, минем алыр идем, булса әгәр булса баскышы. Хыялымда зәңгәр күкне гизәм, диңгезләрне иңләп үтәмен. Күңел түрләремдә яз кояшым минем, яздан бәхет назлар көтәм мин. Җирдә микән, әллә күктә микән, миңа дигән бәхет ачкычы. Күктә булса, минем алыр идем, булса әгәр булса баскышы. Күктә булса, минем алыр идем, булса әгәр булса баскышы. Яздан бәхет назлар көтәм мин. Ике лилия тудырган лилияләр проекты бик уңышлы булып чыкты. Хәзер лилияләр җырын машинада тыңлап, урамда көйләп йөрмәгән кеше юктыр. Бу вакытка кадәр тырышып эшләгән кызлар бераз гына тын алырга булдылар. Туган якларына, әти-әниләре янына кайтып, өй эшләрендә булышып, ял итеп алмакчы булалар. Минем уйлавымча, дөрес карар. Кызлар яхшы ял итеп, яңа көчләр туплап, безгә яңа шедеврлар әзерләсеннәр дигән теләктә, икенче урын ияләрен каршы алабыз.
Şeşke kanlarda Saftaşları bilen Güye nasıl eşe Dünyaya Jiberi var aşıklarına Bəxit dililer tüsle Akliliye şeşeklere Mehabbetin bilgisi Hoş isli nazlı güller Liliyeler Sizge bəxit dililer Ayrılmasın yarakan Yürekler ihlas bulsun süyüler Akliliye tesli Al bulsun bəxetler Yarlarını Vəqdələr ötəlsin Ümid üzülməsin Barlarının Taşlarına qızığıb bir Şəşəklərə timəgəz Suyu xisi şəşkə sığmam Börük saxlab yaşagəz Hoş isli nazlı güller Liliyeler Sizge bəxit dililer Ayrılmasın yarakan Yürekler ihlas bulsun süyüler Liliyeler Liliyeler Ah bəxtlər dililer Hoş isli nazlı güller Liliyeler Sizge bəxit dililer Ayrılmasın yarakan Yürekler ihlas bulsun süyüler Hoş isli nazlı güller Liliyeler Sizge bəxit dililer Ayrılmasın yarakan Yürekler ihlas bulsun süyüler Узган атнада музыкаль бейіклік хит парадына премьер болып келіп кірген Хамдүнә Тимиргалиева бір атна ішінде лидерлік позициясын яулады. Һәм біз аны шын көңілден құтлыйбыз. Қартаясы келмей хиш тәжірім башқарған жыршы қартаймыша алда да бізні өзінің ижаты білән қуандырсын деген тілекте қалабыз һәм аны экраннарыбызда қаршы алабыз. Қартаясы келмей işte Ömür gözüm жетсе de Мәхәббәттән янан күйгән Шәшләргә шат düşсә de Җитмешендә 80-ендә Узарга ясыл мезгән Очмак матур дисәләр дә Китәсе килмей җирдән Яшигәне бу җирдә Җитмешендә 80-ендә Узарга ясыл мезгән Очмак матур дисәләр дә Китәсе
60'tan usadı Güvelim 18'den Kesmeyeli birge Makabat dengizinden 70'inde 80'inde Uzarga yazsın birge Uçmak matur değilselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Yaşı gelip bu dünyanın Kaderin bilip gelen Süyülerden yanıp giyip Bağırım deyip gelen 70'inde 80'inde Uzarga yazsın birgen Uçmak matur değilselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden 70'inde 80'inde Uzarga yazsın birgen Uçmak matur değilselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden 90'ında yüzlerinde Uzarga yazsın birgen Uçmak matur değilselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Hop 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 Uçmak matur değilselerde Gidesi gelmiş yerden Yaşı gelip bu yerden Атна сайын музыкаль бейіклік хит парадында үзгәрішләр һәм қызыклы яңалыклар. Пьедесталның иң бейіклегендә кем булыр? Җырчыларыбызның тормышыннан алынган қызыклы фактлар һәм иҗат өлкәсендә яңалыклар. Булар барысы да киләсе атна тапшыруында. Әлегә мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Пока. Деловой имидж, безупречный внешний вид, стилевые решения Китрой. Китрой.